Баймак районы делегациясы Башкортостан исеменен Курган өлкәһенең Әлмән районында үткән Бөтә Рәсәй авыл хуҗалыгы һабантуенда катнашып кайтты. Шулай ук был күләмле сарала безнең райондан тыш Нуриман районы вәкилләре якын күршеләрдән Татарстан Республика делегацияләре булды. Һабантуйда баймактар милли костюмнардан, төбәктең көн күрешен, юла традицияларын билдәләгән үзенчәлекле күргәзмәләр белән бергә төрле бәйгеләрдә катнашып урындар яуларга да өлгерде. Ат ярыштарында баймактар беренче, 2 тапкыр икенче урындарды яуланы. Шулай ук милли көрәш буенча ярыштарда ла тәүге 5 урын баймак егетләрендә калды. Төп приз автомобильдә лә Башкортстан вәкиле Стәртамак көрәшчесе яуланы. Мы славимся тем, что прекрасный напиток, прекрасные у нас пчелы, мед башкирский славен, национальные блюда, курут, козы, вот все это в Баймаке можно увидеть в любое время. Потом прекрасный климат, где есть и горы, и леса, есть поля, где хлеб выращивать. Курганцы постарались, чтобы она проходила на высоком, на хорошем уровне. Это чувствуется просто. И дороги здесь видно, и саму организацию.